Туган газетасы бірінші ұйышқан вақытта 1990 елда районда шығушы рус тілі газета Ленин байрағы білән бір йортта урнашып эшли башласа, соңрак алар менә шушы бинага күчәләр. Әлеге бина тарихи 19 гасырның 50 елларында төзелгән һәм иң кызыгы Совет чорында биредә Дума Пахаря дип аталучы газета редакциясе булган. Димәк, Туган як редакциясе әлеге традицияләрне дәвам итә. Гомумән алганда Татар газетасының тарихы тирәндә. Сугыштан соң Түбән Новгород өлкәсендә 2 Татар район газетасы чыгып килгән. Кызыл Октябрь районында 1962 елга кадәр Октябрь коммунасы һәм 1957 елның ноябрь аена кадәр Питрәксе районында Сталин байрагы газеталары. Ә хәзер Сергачта нәшер ителүче Туган як газетасының беренче саны 1990 елның декабрь аенда дөнья күрә. Беренче мөхәррире Рифат Ибраһимов, икенче редактор Рәүф Абдуллин. 2012 елдан бу вазифада Олег Хөсәен улы Әндәрҗанов. Ул Түбән Новгород өлкәсенең Кочкопожар авылында туып үскән. Биредә газетаның беренче көннәреннән үк фотограф булып килә. Соңрак Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлый һәм әйтергә кирәк, бу эшне буыннар ел борын өзмичә уңышлы алып бара. Бүген Туган як өлкә күләмендә яратып укыла торган газета. Безнең күбрәк укыйлар татар авылларында, Кызыл Октябрь районында 17 татар авылы самый күп. Безнең газета булай сатылмый. Именно язылып кына безнең газетаны алдыралар. Аннан икенче булып безнең Пильнада 3 зур администрация, 4 татар авылы, 3 администрация алар алдыра. Кая татарлар компак яши, Спасский районда, Сергачский районда 7 татар авылы. Основно шулай газета без Держинга бара, и күпләп китә. Мәскәүгә идәрә кирәк. Мәскәүдәге Җәмик мәчетенә рәхмәт. Равил Шейх Ганиддинга, ул безнең узак еллар инде 50 экземпляр газетабызны ала. Анда ул мәчеткә безнең моннан киткән якташлар йөри. Шулай тарихи мәчеттә Мәскәүнеке ала, инде дистәләп Түбән Новгородта ала. Газетага язылу 480 сум, шулай аның электрон версиясе дә бар. Аңа язылу елына 300 сум. Финляндия, Калифорния, Украинада яшәүче чыгышлары белән Түбән Новгородтан булган милләттәшләребез өчен махсус эшләнелгән. Газета атна сайын җомга көнендә 12 битле яртылаш төсле булып чыга. Тиражы 2700. Безнең төп чыгымнарны каплый өлкә хөкүмәте. Ул тулысынча зарплатаны каплый и өлешчә газетаны бастыруда финанс ярдәм күрсәтә. Калганнарын без инде реклама ярдәмендә, подписка ярдәмендә, калганнарын инде комуслугларын үзебез каплый, без инде машина вазларны үзебез тотабыз, машинабызны яңарттык. Гомумән газета Татарстан белән тыгыз элемтәдә, семинарлар, төрле конференциялар безгә зур ярдәм ди мөхәррир. Бүген коллективта 11 кеше. Һәр хезмәткәр газета кызыклы булсын дип тырыша. Һәр укучының мәнфәгатьләре истә тотыла. Бездә сугышчы балалары, алтын куллар, остабикә, гаилә кебек рубрикалар чыгып килә, сәхифәләребез бар. Шулай ук яшьләр тормышын чагылдырган яшьлек кушымтасы бар. Ул айга бер тапкыр чыга. Шулай ук мәктәп укучылары тормышын чагылдырган шәкерт кушымтасы бар. Алар айга бер тапкыр чыгалар. Халык безне укыйлар, яраталар, хатлар язалар, шалтыратып хәбәрләр белдерәләр. Безнең газетаның бүгенге көндә бик уңышлы эшләп килә, үз сайты, шулай ук классташлар һәм ВКонтакте челтәрләрендә безнең үз сәхифәләребез бар. Менә килеп җитәбез без бергә. Без моны үзебезнең укучыларга инде тәкъдим иттек. Татарстан президентының рухи күчтәнәше дип. Ул безгә ай сайын бушлай килеп тора, Туган як мән тарала. Безгә бу безнең укучыларга сәмән отышлы. Монда бөтен Россия татарларын берләштергән газета бу. Редакция каршында тарихчылар һәм төбәкне өйрәнүчеләр клубы һәм әдәби клуб эшли. Газетаның Кавый Нәҗми, Хади Такташ исемендәге премияләре бар. Актив милли җанлы шәхесләребезгә газета ел кешесе, ел хатын кызы исемнәрен бирә. Без дә бүген шул матур чараның шаһитләре булдык. Ел хатын кызы исеменә Пильна районының Нур иҗтимагый оешмасы рәисе Надира Абдулгани лайык булды. Пильна районында 4 татар авылы бар. 2 мәктәптә татар теле укытыла. Оешма 2015 елда барлыкка килә. Максатлары гореф-гадәт, тел, мәдәниятне саклау. Туган як газетасының да актив укучылары алар. Обязательно укибыз ничексен дөньяда татар авылларының хәлләрен белгә килә и үзебез дә ялан бүтән просьбаларына әле каршы киләбез. Ярдәм итәбез. Исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, сезнең белән күрешүебезгә бүген бик шат. Хәзер информацион бүлегебезне ачып җибәрәбез. Менә монсы Сергачның татар радио программалар әзерләүче редакциясе 5 елдан артык эшләп килә. Аны оештыручы Карга авылыннан чыгучы Камалетдинов Харис Хәмзә улы. Бу радиоканалда мин 3нче ел эшлим инде.
Килүемнең сәбәбе оештыручының сорауы. Ул вакытта радиоканал ябылырга җыенган иде. Ул мине сорады килергә, оештырырга яңадан бу эшне. Бүген редакциядә 4 кеше эшли, 2 алып баручы программага килсәк, ул хәбәрләр һәм төрле сәхифәләрдән тора. Без атнага 2 мәртәбә чыгабыз, шимбә һәм якшәмбе көне. Яңа эфирыбыз безнең 12 сәгатьтә чыга обедта. Кичке эфирыбыз ул безнең повтор, кабатлану. Якшәмбе көнне полностью кабатлану инде. Без башлыйбыз 12 сәгатьтә туган якның хәбәрләре белән. Аннары туган як хәбәрләре тәмамлангач, без Кызыл Октябрь хәбәрләрен, яңалыкларын сөйлибез. Аннары инде бүлеккә җыр рубрикасына күчәбез. Үз тыңлаучыларыбыз бар, шалтыраталар, язалар безгә диялар. Сүздә юк, безнең хезмәттә кире элемтә иң мөһиме. Эшегез дәвамлы булсын. Гөлия Садыкова, Татарлар, Түбән Новгород өлкәсе.